сәхнә кешесе башларга үрнәк булырга тиеш, аларга тәрбия бирергә тиеш дибез. Менә соңгы вакытта вакыйгалар моның киресен исбатлый. Сез менә өлкән кеше буларак, яшьләрдә кыршават итә торган кеше буларак нәрсә әйтер идегез? Ни өчен болай тавышланып яталар, кеше көлдереп? Соңгы вакыйгаларны дисәгезне мин дә беләм. Безнең заманда артистлар арасында ыгы-зыгы булмаган дип уйлыйсыңыз. Уйламыйм әйтегез. Әйе, менә. Дөресен әйтегез әйтәм. Безнең заманда да булган. Артистлар алар шушындый халык. Халыкка культура хезмәте күрсәтә торган, тәрбия күрсәтә торган, киенү культурасын, ашау культурасын, бөтен яктан да яхшы җыр, ана кирәк уйлау, фикерләү культурасы барысын да күрсәтергә тиеш. Артистларның хезмәте шулай. Безнең миссия шушындай. Безнең вакытта арада ыгы-зыгы булмаганмыни. Ни өчен аны халыкка чыгарып түгәргә кирәк? Халык булай да бит эштән арыган, менә колхозчыларны гына алыгыз әле. Авыл халкы бик каты эш белән тора бит. Менә шушы ямьсез күренешне шулар алдында күрсәткәч, без кем булып чыгабыз? Бу үзен-үзе ихтирам итмәгән артистлар тирәсендә йөри торган артистлар шушыны